Яфалыкка матырып кара, үзләрнең алдашы. БАЛАЛАР премиясы һәм бу премияны без инде еллар дәварында ясап килгән татарча солянка проектыннан чыгып ясый торган яңа телевизион проект эшләдек һәм бүген аның презентациясе беренче көне. Бу идея безнең җәй көне туды. Менә пандемия вакытларында, шул вакытта без төрле проектлар турында уйлаштык һәм елдагыча уздырылган балалы солянка проектын бераз заманчарак һәм гомумән балалар өчен күбрәк кызыграк булсын өчен дип яңа талантлы яшь кечкенә балаларны үзебезгә алып шулай премия ясарга булдык. БАЛАЛАР премиясы кубок. Бу инде безнең өчен дә бәйрәм, һәм шулай ук тамашачы өчен дә бәйрәм, һәм әлбәттә инде сәхнә артындагы балалар өчен бик зур бәйрәм бу. Сез кызыгыз белән бүген бергә җырлаячаксызмы? Әйе, олы кызым белән бергәләшеп. Малайыбыз бүген алып бара, ТМТV премиясын беренче тапкыр. Шуңа күрә мин күбрәк борчылам буларга караганда. Аларда бернинди борчу юк үзендә. Син борчыласың булып? Юкмы? Юк. Бар да әйбәт булачагалар. Әйе. Каршылыгыз сәхнәдә халыкара, Рәсәй, Татарстан күләмендә бик күп бәйгеләр нурияты. Мисс Татарстан 2020 конкурсында җырчы номинациясендә җиңү ялаган талантлы кыз Лилия. Кандидаттар эстрадасының танылган җырчысы Шәшкә. Каршы алабыз! Сез бүген шундый батырлар, алкышлык әле үзебезгә. Җырыбызда шуны калса, батыр дөнья. Yanında dostlar, tuğanlar, Gökte kıyaş, yürüde şeşer. Matur bit, matur dünyalar. Концертларга еш йөрисезме? Йөрергә тырышабыз. Менә бу пандемия булганнан соң әле куркурак калган идек. Ләкин хәйдик. Чөнки авырыштык. Авырга шидән антителалар бар, рәхәтләнеп йөрергә була. Гөлҗөрибез. Аллаһка шөкер.
кичләр. Hayırlı kişiler istenmişsiniz. Ничек тәэсирләр? Миңа бик нык ошады. Бүген миңа шундый егет кеше туры килде. Аслан дигән егет минән айды булай да бик кысыкланып карыйдыр. Шул гали үткән шул гали булган репетиция вакытында уйлап куйдым. Мәйтәм монда миңа делать нечего дип уйлап куйдым. Шул гали молодец. Тавышы да бар, үткенлеге дә бар. Ике яктан килгән. Миңа бүген башкарада бәлки авырак булган, миңа бүген бик повезло. И миңа бүген бик җиңел булды һәм бик рәхәт булды. Иркә, димәк киләчәктә дә әле балалар белән эшләргә исәп бар. Исәбем бар, әйе, балалар мине яраталар. Казани, Казан!